Республиканың башка районнары белән чагыштырганда, Зәй районы басу кырларында язгы эшләре югары темпларда алып барыла. 8 майга авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча сабан культуралары 83% мәйданда чәчелде. Шулай итеп, арпа, язгы бодай, көнбагыш, чөгендер, күпьеллыклар чәчү эше төгәлләнде инде. Иртәгәдән 2 комплекс кукурузны орлыкка чәчүгә керешәчәк. Игенчеләр бу эшне 5 көн эчендә тәмамларга исәп тота. Алда силоз өчен кукуруз һәм рапс чәчү эше тора. Силоз өчен кукуруз 1888 гектар мәйдан биләячәк. Рапс культурасын исә 18 майдан соң чәчүгә керешәчәкләр. Шул рәвешле басу кырларда берсе артыннан икенчесе ялганып киткән эш. Район аграрийлары һәр кояшлы көннән файдаланып калып, барлык агротехник чараларны үтәп, чәчү кампаниясын бик кыска срокларда тәмамларга исәп тота. Чәчү кампаниясы барлык санитар-эпидемиологик нормаларны үтәп уздырыла.